Көзілі күн ел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşu, gözge göz qaraşıp tapşırığında. Шешмәгән җирдә уңыш юк ди татар халык әйтеме. Кытай халык әйтеме булайрак яңгырый. Бик таулар күчерәсен килсә, түбәндәге вак ташларны күчерүдән башла. Инде япон халыгы әйтеме булайрак ишетелә. Үрләр яулыйсын килсә, баскычны дөрес сайларга кирәк. Без башлыйбыз. Туган тел дулкыннарына киләнгәнсез. Күзгә күз карашып тапшыруның авторы һәм алып баручысы Зифа Нагаева кайнар сәлам юллыйм сезгә. Әйтеп үткәннәремне дөрестлеген исбат итәр кунакларым биредә. Җыеп алган шәшкән уңышлары мулдан. Таулар күчерер көчкә ия алар һәм шулай ук менгән баскычларының үрләре иҗат ялкыннарында Гүзәл Уразованың һәм Илдар Хакимовның. Хәерле сәгатьтә. Ассаламу алейкум Зифа апа. Ey Allah, сөйли башлаганнан бирле мин теге тыңлап утырам. Талантлы кеше дип. Мөкиббән китеп, рәхәтләнеп, мин әйтәм, Зифа апа тик торганнан гына җыр язмый инде. Шигырендә әллә шунда теге моңлы итеп җырлап та җибәргән кебек менә. Чынчынында да тауларны күчерерлек матур иҗат биеклегендә булып, баскычның үрлегендә басып торасы дип әйтер идем, чөнки бу тапшыру алдыннан гына шул кадәрлек матур күренеш булды. Социаль челтәрләрдә яктыртылды һәм бик күп халыкка бәян ителде. Ул Мәскәү Кремль залы. Сез инде шәхсән икенче тапкыр булдыгыз. Беренчесендә сорауны шулай бирәсем килә. Шул хәтлек йөгертеп йөреп программаны Кремльгә барып өлгәшү һәм нинди кәефләр бирде бу аралык дип сорыйм әле. Кәефләр сөйләп беткесез. Анда барып, шунда басып торып, шушы халыкны күргәч, күңел бер урынына кайтты инде. Башта дулкынлану хисе бар иде. Аннан соң ул ничектер үзеннән үзе каядыр юкка чыкты кебек. Халык шул хәтлем йотлыгы, тәмнәп көтеп алган иде. Үзебез дә ничектер шундук онытылып китеп, рәхәтләнеп, бер дулкында шушы концерт узды да китте. Көттек. Әзерләндек һәм менә күз ачып йомганчы узды да китте. Уфаларда да гөрләп үтте концерт. Аллага шөкер, һәм бу концертның бөтен табигый дип әйтергә кирәк, һәм физик яктан да күпме өлеше Илдардан торды. Илдар, ничек инде мин Гүзәлдән генә кәеф ничек дип, син канәгать калдыңмы? Бу тур белән дип әйтергә кирәк. Дөресен әйткәндә, әзерлек инде ул теге май башыннан ук безнең сезон тамамлана да, бу сезонга аеруча әзерлек булды. Ни өчен дигәндә, ул бит ниндидер теге имтихан кебек, 20 ел халык бит бездән башка сезоннарга караганда да күбрәк нидер өмет итә. Без аны бик яхшы аңлыйбыз, шуңа күрә кулдан килгәнчә шушы сезонга әзерләнеп инде. Әле менә үзегез дә беләсез, безнең кичкенә балаларыбыз да килде. Евларий, Камил, Самир да килделәр, без дә котлыйбыз диделәр. Шуңа күрә истә калырлык булсын дип тырышып, эшләп инде. Уфада концертларыбыз гөрләбез дә инде беләсез. Шуңа күрә Алла бирсә, 20 генә түгел, исән сау булып, шул 30-ында уздырырга насыйп булсын. Сагынып яна йөрәк, очрашабыз ник сирәк. Яшәр өчен миңа бары син кирәк. Сиңа барыр юлымда үсә куе тал тирәк. Адаштырмас өчен юлда миңа бары син кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра бит бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра бит бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк.
Әйтәләр бит әле, тауларга менгән сайын күренеш матур дип. Шуның белән чагыштырдым сезнең бу иҗат гомерен. Менгән сайын гүзәл, матуррак күренеш кебек күренә. Син үзеңне элекке елларда Жигулига прицеп тагып концертка чыгып киткән гүзәлдән бүгенге гүзәл арасында хәзер нинди гүзәл итеп хис итәсең? Минем күңел халәтемә килгәндә мин шул ук гүзәл, шулай ук үземнең җырларымны яратып башкарам. Һәрбер җырым минем балам кебек, үз күңелем аша үткәрәм. Шуңа күрә тамашачы да моны сизәдер дип уйлыйм. Әмінә тәҗрибәң туплана килгәнне аңлыйсыңмы? Иҗатта гына түгел, җыр юлында гына, акылың дәрәҗәсендә дә син икенче төрлерәк якынаясыңдыр бәлки халыкка. Син икенче төрлерәк бирәсеңдер үзеңне. Бәлки. Әлбәттә, тәҗрибәсез монда бер сүз әйтеп булмый. Беренче тапкыр сәхнәгә чыккан гүзәл белән бүгенге көн гүзәлне әлбәттә чагыштырып булмый. Чөнки ул елдан ел үзеңнең тамашачыңны белеп, үзеңнең юлыңны күреп, шушы гаилә булдырып, әлбәттә инде ул тәҗрибә туплана. Алдан инде максатлар куела. Ромашкалар сөю шәшәге ул, мәхәббәтне сүзсез аңлата. Мәңге җавап эзли бер сорауга, яратмыйдыр бәлки ярата. Мәңге җавап эзли бер сорауга, яратмыйдыр бәлки ярата. Ромашкалар өмет шәшәге ул, кояшлы ак бәхет өләшә. Минем кебек мәхәббәт өчен соңгы тажга кадәр көрәшә. Ромашкалар өмет шәшәге ул, кояшлы ак бәхет өләшә. Минем кебек мәхәббәт өчен соңгы тажга кадәр көрәшә. Син яшь чагыңда мәктәптә белеп алганнан соң журналистика юлынан китәргә булып, әлдә алмадылар әле дип шаярып кына искә аласың. Ләкин мин сине күзәтүче буларак, үзем журналист да буларак, радиодиктор да буларак, сине күзәтәм, синдәге изләнүләр, синдәге ниндидер максат куеп шуңа омтылулар, нәкъ журналист вазифасы кебек үзең өстендә эшләүләр, моның белән килешәсеңме? Булгандыр күрәсең. Үземнең дә ничектер теләгем бар иде, зур теләгем. Мин каушамый идем телевидение алдында инде утырганда бит әле каушыйсың кайвакыт. Ничектер сөйләргә тотылып каласың. Монда миңа ничектер рәхәт тие шунда килеп утырып, үземне шунда сынап карыйм әле дип ничектер тагын бер баскыч кебек алдымда күрә идем. Шуңа минем өчен әлбәттә журналистикага китү теге булай теге уйламаган эш түгел. Ул булган, теге тупланган әйбер, шуңа күрә инде мин әйтәм, бер булмаса Казанга барып, бәлки әйтәм, журналист булырмын мин дип киткән идем бит инде. Сәхнәдә Илдарга карап сорау бирәсем килә. Оркестр, 40-тан ашу сәнгатькәрләр, инде 3 этажлы сәхнә, 8 ателье, шул кадәрлек таләпләр куйгансыз үзегезгә, һәм шуларны җиңеп чыктыгыз. Менә шушы яклап син ничек уйлыйсың? Бу икәү бергә юнәлеш биргәнеме, кемнәрнеңдер тәкъдимеме, төннәр буе уйланмыйча икәү проект өстендә утырумы, әллә син теге техник яктан җегет кеше буларак күбесе синең хезмәт салынган эшеме? Мин мәктәптә булганда да үземдә шундай бер сизә идем. Миңа ошый иде. Мин авылда үземнең концертны оештырып йөргәннәрем искә төшә, шуларны әйткәч. Хәтердә беренче концертлар әлбәттә бушлай, Илдар Хакимов концерты дип кисточка белән язып, теге Индия киносын язалар, бит шуның кебек. Халык кич белән концертка чыга. Аннары мин аны район күләмендә эшли башладым. Район авылларында, аннары Азактан инде зур концерт бирдем район үзәгендә. Шәһәр районы үзәгендә. Бәлки эшендә булгандыр инде оештыру менә теләге. Аңа күрә минем өчен ул ничектер якын дип әйтимме. Масштабка килгәндә ул бит Зифа апа сәхнә зур, Кремль сәхнәсе, иңләп буйлап бетмәслек. Анда инде син әйтмешли тегелә күпме кеше куйсаң да эскәбе күренер кебек, ансы да җитмәс кебек. Шулай да монда теге ут белән, экран белән кешене
шакка туру максаты тормыйды. Аның иштәлеге шуларда ки, менә килгән һәрбер тамашачы эмоциональ һәрберсе менә шушы бер дулкында аның уртасында булсагыз, Кремль залының уртасында әлбәттә ул сизелә. Гомумән бу юлы максатыбыз менә гүзәл үзе. Мин әйттем, җанымды ул миннән сорап бит инде. Җанымды син бит алай халык җыя алмаячаксың ди. Мин тәм нишләп җыймаска? Мин тәм син җырчы түгелмени? Сине халык яратмыймыни? Җыясың митәм, син үзең митәм, Кремль җыясың. Әкият тылсымы барыдыр бу мәхәббәттә. Ярата белгән йөрәкләр ул мәрхәмәттә. Яратып сөеп яшәргә язсын гомергә. Җан яратам ярлары белән бергә гомергә. Йолдыз булып балкыйсың таңымда, нурлар булып кабындың җанымда. Бары сиңа багышлыйм җырларым, сиңа алып барырлар юлларым. Йолдыз булып балкыйсың таңымда, нурлар булып кабындың җанымда. Бары сиңа багышлыйм җырларым, сиңа алып барырлар юлларым. Менә кайбер кешеләр әйтә шулай, җырны туктатып торырга, бит беренче 20 еллык концертын сез кызу нукталарда булган егет кызларыбызга матди ярдәм нигезендә сарыф иттегез. Шулаймы гүзәл? Әлбәттә, егетләрне озаттык, аларга инде көч, рухи көч өстәргә тырыштык. Шуңа күрә менә мин Кремль залын гына искә төшерәм дә, Мәскәүнең үзәге бит инде. Җырлыйм кирәк дигән җырны. Һәм бөтен халык торып баса шул мизгелдә. Ну, җырламаска кирәкме? Яшәмәскә кирәкме? Халыкка менә шушы рухи көч кирәк. Җырдамы улам, табамы? Үзенең якын кешесендәме? Сүздәме? Безгә бер-беребезгә якын булып, бер-беребезгә кирәк булып, терәк булып, менә шушы мизгелләрдә ничектер Бердәмләштерә бу. Менә Көчле булып, һәрберсе үз җыр өендә генә утырып, шушы булган проблемаларны үз ашагына кичереп кенә, һәрбер негативлар күп бит инде. Шуларны үзләре аша кичереп кенә кеше әзрәк тармаклана аерыла. Инде искитмәле гамәли күренеш ике бала чыкты сәхнәгә. Җайлап кына әзерләдегез. Камиләнең беренче җырлар микән, репетициялар әнисе өйдә йырлатып карый, бу әллә җырчы буларга уйлый дигән уйдырмаларын карый килдек социаль челтәрләрдә. Аннары бит чынлап язылмалары китте. Бөтен дөньябызга ям биреп бит инде гаиләгезгә 4нче бәбик кайтты. Менә бу балалар турында гүзәл рәхәтләнеп сөйлә әле. Менә безнең балалар безне беренчедән гастрольләрдә күбрәк йөргәч, инде балалар сагынып торалар. Икенче яклап, шушы балалар үсеп, хәзер менә шул хәтлем аларның талантларын күреп, үзебез дә сокланабыз. Әлбәттә, без теге аларны конкурсларга йөртеп, әйдә менә шунда барасың, булай эшлә, монда син җиңүче буласың дип йөрткән әти белән әни түгелбез. Безнең балаларның үзләренең менә теләкләре белән алар шушы сәхнәгә чыктылар. Шуңа күрә инде балалар безнең җырласалар, без сөйнәбез инде. Әле бүгенге көндә ул институтта белем ала. Теге җыр буенча түгел, җырга укыганы булмады. Үзе өчен җырласа бар икән, теләге бар икән җырласын. Ышанаты миндә сынатмамын, горурлыгың синең булырмын. Ә мин сезгә һәрчак терәк булып, җилдә авылдан саклап торырмын. Һәр кемгә дә тип алам дием, насыйп булсын иде яшәргә. Әти назымлай гелеген, ясын иде төеп яшәргә. Һәр кемгә дә тип алам дием, насыйп булсын иде яшәргә. Әти назымлай гелеген, ясын иде төеп яшәргә. Ариан турында
турында сөйләшеп Менә, битик әле. Бу Камиланы сөйләдем. Әйе. Камила инде бик тырышып фортепианоларда җырны ничек ишетә, шулай көйләп күрсәтә бит инде. Сөйләм шуның өчен. Самир инде безнең Самир инде ул үзе бер дөнья. үзе бер дөнья. Әйе, бер батыр җегет өч кыз арасында. Ул ничек кызларны менә күрсәгез сез. Әйе. Син монда утыр, булай барыбер хуҗа кеше күренеп тора. Беләки ир Кеше кеше. ир кеше. Кичкенәдән үк шундый иде. Ничә 2 яшьтә юк сөйләшә башлаганында. Ну нәрсә Камилага бирешмәскә тырыша инде. Камила 2 яшькә зуррак бит инде. Алар бит әле алар Юк, күрсәтә. мин дип теге. Ай бирешмичә, ул бит үзенең 2 яшькә кичерә икәнен аңламый да. Әйе. Шуның тагылып ничектер шулай бергә узышып үстеләр Укырга алар. кергәндә мәктәпкә дә бит яшьтәшләре белән кермәде, 1 ел алдан керде. Әйе. Аңа әле 6 тулган гына иде, ул 1нче класста утыра иде. Үзегез дә гастрольдә йөргә карамастан бирергә булдыгызмы ни шулай? Шулай бирдек без аны. Мен Теләген- ни эшләп шулай иттем икән дип аннан соң бер заман уйлаган идем. Аннан соң ул ничектер бирешмичә укып китте. Укуын укый, бала чага инде, барыбер. Яше бит әле Яшь, барыбер да. яшь. Әс шулай бит. Дөрес түгел инде ул. Сумкада- Ярар, хәзер укый инде. Сумкада машиналар йөри иде инде. Әйе. Менә Самир бик төпчек кенә булып, кәнфит кенә булып үскәндә, мин безгә генә уйламаган җирдән кебек булды инде. Уйланмый бер эштә эшләнми гаиләдә. Кичкенәсе туды бит инде. Шундый зур шатлык, аны 4нче бәби алып кайткан Гүзәл Уразова дигәч, халык шулай бит дуслар. Аптыраштылар, Гүзәл әллә башка җырламаска уйлый микән? Бәй ул 4 бала булып шушы кадәр сәхнәләрен тотып буламы? Һәм фәлән уйлар бик күп булдылар инде. Бу хакта Гүзәл. Зифа апа, бер ишетергә дә туры килде. Мин дә шуны әйтермен. Әйе, Син әйе. сөйлә инде ярар. Тагыфирулла. Әллә нәрсәләр килеп ишетелә инде. Әй. Гүзәл инде ул сәхнәдән китте, Гүзәл бетте инде ул. Менә шул оят булмасын өчен шул баланы тапты инде ул. И Алла. Дигән сүзләр, Алла, мен әйтәм. Эй, Зифа апа, дөресен әйткәндә менә уйламаган әйе. булды инде ул. Капкачын тотып, Без Илдар. бисмилlah, планда юк иде, ләкин Аллаһ Тәгаләнең планында булган инде ул. Әйдә бит бирегә куйыйк әле менә шуны. Бирегә, Зифа апа, сиңа да шиясың. Әйдә, шак кына җегетләр кулыннан. Җылдып Ой, җибәрәм. шан әле мин Илдар Хакимов ясаган чәйне эчеп. Үзләрендә кунакта булганым бар. Әйтергә кирәк, беренче тапшыруны йортларында төшергән идек, шуңа күрә әле монда гына кәнфитләнеп утырам. Шуңа күрә инде матур итеп үсеп килә, күзләр тимәсен. Әле аның Аллага шөкер балакаем. Шул хәтлем пандемия вакытка туры килдек без. әйе. Эшләргә ярамый, чыгарга ярамый, суларга ярамый, Бердән бер бала кышкы карарга туган. ярамый. Әйе. Шундый авыр заманны кичердек бит инде без дуслар. Әйе, шулай. Бүген искә төшерсәң, белмим. Белмәгәндер. Шул вакытның кояшы булып кирде инде ул өебезгә. Әйе, өебезгә Шул керде. вакытның бөтен начар истәлекләрен оныттырырга Биш онып. менә ул килде. Шулай бит. Ул килде, шушы кадерле бала булып, шул хәтлем көттек без аны, бөтен Рәсәй көтте. Без бит инде. Ну, теге белеп булмый бит әле менә теге. Әйе. Без теге төпчек дип әйтә алмыйбыз инде, аны да кем белгән. Менә ишеттегезме? Илдар Хакимовтан ишетелде бу сүз. Ансы бит Атай әйткән сүз дөрес. Шулай итеп Арианабыз тулды бит инде безнең. Әле ул вакытта сәхнәдә түгел, күбрәк инде башка эшләр белән шөгыльләнә башладым, әйтәм, тик утырып булмый бит инде дип. Шулай итеп без башка тармакны да мин алып киттем. Бүгенге көндә бренд дип әйтергә кирәк, Гүзәл Уразованың үзенең генә кибете барын беләбез. Әйе, Эшләп киләдер дип уйлыйбыз. Менә үзем шуны Менә. костюмда утырам әле. Менә. Карыйм да сиңа, әйтәсем килә. Ярый әле без икебез бергә. Насыплар булган бөтенесендә икәү бергәләшеп күрергә. Син минеке, мин синеке, икәү икебез. Кемнәр генә көнләшмәсен икәү бер тигез. Сез дә безнең кебек кадерләрен белеп, матур итеп гомер итегез. Менә синең күлмәкле. Соңгы вакытта синең дизайнерлар белән эшләвең, синең үзеңнең иҗади эшчәнлек шушы юнәлештә. Шул кадәрлек дөресме, туры китерепме? Ул бит әле шул кадәрле артистлар күп сәхнәдә бер-берегездән араланып, аерылып торган булып, киенеш, үзеңне куеш сәхнәгә шулай ук бик каты билгеләнә, ассызыклана. Менә шул хакта ишетәс килә. Мин үзем менә карыйм, тоемлыйм. Миңа 100 төрле күлмәк ясап бирергә мөмкиннәр. Әйе. Мин аның әйтәм
менә монысының бу җире ошый, монысының бу җире. Ләкин бер вакытта да булмый шулай. Менә ясап бирделәр шул күлмәкне, әйме? Миңа ошады һәм без аны тиктек. Гүзәлсез булмый. Юк. Хоть 10 ателье эшләсен. Үзеңнең заугың, үзеңнең күзлеңнән үткәреп, менә шушы әйбергә сыйынып карамасаң, мин алай мөмкин булдыра алмыйм. Мин һәрвакыт эзләнәм, миңа ошый. Үземә менә күңелгә ята икән, без аны тегәбез. Гүзәлнең минем дуслар да, күзәтеп баручылар да җилгә очып китеп барган кош кебек булып бетте бит инде. Бөтенләй ашамый микән нисең ул диләр. Әйдә шушы интектерә торган сорауларына җавап Ансада бир. мин җавап бирә алам. Әйдә Лилдар. Ул үзе дөресен җавап бирмәй, ашамый башлады. Ашыйм бит инде, җитә ул миңа. Мәсәлән, билеккә генә тәлинкә нишәгә бүленгән ашауны гүзәл. Әйдә шулай Менә хәр мин сезгә әйтәм, Кремль көнне иртән нәрсә ашадың син? Бер йомырка ашадың. Бер йомырка белән көне буе йөреп чыгып, сәгать ул 12-дә йомырка ул рәхәт, ул рәхмәт яугыры. юк чынлап, Мин менә шуның белән Кремль күз алдына китер. Иртән бер йомырка, обед та юк, кич та юк, сәгать төнге 11-дә, 12-дә генә ашадык без су тагын. эчәм бит миңа су көч бирә. И шуның белән йөреп чыга. Каян аласың әйтәм, син аны йөргән. Син әйтәм, шул яндырасың инде алай беш булганын Юк, әйтәм. ул шул хәтле тәмле әйберләр өйдә чакта пешереп күрсәтә безгә. Ой, мин Ул балалар белән, ул Камилә хәзер пешерә. Ул анда Самир тыгыла. Хәзер Ариана да кичә мороженое ашап йөридер әле үзе ясаган мороженыйны. Мәсәлән, бер көнне кайттым. Бер көнгә кайттым. Көннең һәрбер минуты минем язылган. Чөнки без Әйдә әле менә шул график турында. Менә 15 көн гастрольдә йөрдек. Әйе. Һәм шул 15 көннең 17нче көненә хәтлем 16нчы көнне бушатып калдырып, чөнки минем төрле сораулар күп, кайткач анда җыела ул. Шуның арасында үз урын вакыт табып, мен әйтәм, манты пешерәсе бар. Чөнки әти белән әни әзрәк сырхаулап киткәннәр, аларны да күрә алмадым. Мен әйтәм, ничек булса да үз кулларым белән пешереп, балаларны да сыйлысы килә. Аларга да алып барып игътибарымны җиткезәсем килә. Менә шушы мантыйны ясарга минем 40 минут вакыт бар. Мен әйтәләр, әни кит әле, бар син чыгасың бар диләр. Мен әйтәм, юк, мин әйтәм, әйттем сезгә, мин ясыйм. Яратасың пешерергә. 40 минут эчендә мантыйны үзем биш ясап, эшләп пешерергә куйдым да, пешеп чыкты да, әти белән әнигә алып барып куйдым да, балаларны ашаттым да, үзем бер манты ашыйсым килми, минем аларның ашаганнарына карап сөенәсем килә. Менә елдан ел яшәрәсең дисәң, менә сиңа гына карарга кирәк. Күз тимәсен. Тфу дип әйтик. Шайтан колагы саңгырау булсын. Әмма ләкин синең бик кызык дип әйткән, карамагыз, уйланмагыз. Теге кашок белән кебек тын тутырып куйган әйберләрем юк. Иренемне өрдергәнем юк. Бар да үземнеке дигәчтен мин әйтәм, үзеңнекен тотарга бит куйдырганнарга караганда да авыррак, үзеңне матуррак итеп тотышыңны күрсәтергә. Менә бу яклап син косметология белән дус түгелме син, ышаныч юкмы синең, бөтенләй генә бармыйсың, түгелдер бит. Мин косметологиягә барам. Ләкин мин косметологиягә барам, менә ничек әйтәләр? Уколсыз дисең. Уколсыз, кадаусыз, күпертүсез эшләнә торган менә естественный әйбергә барам мин. Ни өчен? Чөнки минем әни үз гомерендә ничек әйтәләр? Инлек Кешәннәр дә якмаган кеше. Минем әнинең йөзендә бер 3-4 җиршек бар. Әнигә инде 60-ны узды. Менә хәзер байтак кына яшәп киләс. Әйтергә кирәк, ничә ел булып китте әле? 20 ел булды. 20 елга 20 ел иҗат. Шулай бит. Димәк, сез күрешкән көннән алып, менә бу әйткәнсез дә иҗат юлыннан. Без яши башламаган идек әле беренче концертларын бирә башлаган. Дуслашып йөргәндә. Юк, безнең дуслашу өйләнешү белән бер булды бугай. Без дуслаштык. Яшын күп. Без таныштык. 10 көн дуслаштык. Һәм Илдар миңа 31 декабрь көнне үзенең тәкъдимен эшләде. Мин 1 ел уйлаганнан соң, 1 минуттан соң әйе дидем. Бер-берегездән аз гына да
туеп киткәнегез юкмы? Әйтергә дә кыен бу сүзне, әлбәттә, менә 24 сәгать буена бергә. 24 сәгать буена бер уйда, бер юлда. Мин ансыз менә яши алмыйм. Башкача яшәп карамагач ничек әйтәсең инде? Без өйләнешкәннән бирле һәрвакыт бергә аерылышып торган чаклар булгандыр инде, күпме булгандыр. Күп Юк, булса, безнең хәттем күп йөргән кеше булмагандыр әле дип уйлыйм. Сез ялга берәр аерым барган бармы? Берәр кая? Юк, Юкмы 20 ел? юк, җибәрмим. бар бетеш. Güzel. Вакытыгыз юк, хәтта бу турыда уйларга мин беләм, вакытыгыз физик яктан вакыт юк. Әмма ләкин ничектер кайдадыр күңел кыбырдап менә 20 ел эчендә дим. Көнләшү бармы ул мен бу гаиләдә? Менә икегезгә дә бирим әле бу сорауны. Мин көнләшәм. Әһә. Аңа сиздермәскә тырышам. Илдар. Көнләшә идем. Бер ара булып алды да ул. Юк, теге ярату кимегән түгел. Яратуын яратам, ләкин ничектер күбрәк менә ул менә ниндидер сынауларны узды. Шушы сынауларны менә узганнан соң мин инде аңа тулысынча ышана башладым. Ни өчен дигәндә менә әйтик менә кичә танышкан кешене син бит бүген 100% белә алмыйсың бит. Әйе. Шуның кебегрәк инде. Менә тормышта яшәп башлыйсың әле 1 ел уза, 2 ел менә шул. Бәлки шул беренче, икенче, өченче еллар арасы, менә бер 3 еллар арасы ниндидер шул теге бер-береңне барыбер теге якыннанрак белү. Барыбер притиркалар. Ышаныч арту. Менә булган сынаулар, авырлыклар аша, ниләр аша узып, менә ул менә минем күңелдә шундый теге ышаныч тудырды һәм менә мин белмим ул теге көнләшүне безнең инде карыйсың бит инде менә мин аның телефонын карадым дигән. Бербезнең телефонын тикшереп карап, нитеп, кая да инде. Белдермим ди бит Гүзәл дә. Ул бит миңа шул хәтле менә кадерле беренче көннән бирле ул бит минем тәүге кеше. Шуңа күрә минем өчен ул иң кадерле хисләр. Теге мин беләм, ул миңа гомер буе тугры кеше. Мин аңа ышанам, мин аның телефонын гүмәнгә тигәнем дә, калганым да юк, мин сораганым да юк. Тәүге күрүдән сөйдем, үземәдер ул дидем, ул. Истәмебез танышкан, сиреннәр чәчәк аткан, юл. Их бәхетле булыр идем аңласам, яратам шул бәлкәем яратам. Их бәхетле булыр идем аңласам, яратам шул бәлкәем яратам. Менә син Гүзәл хәтле Гүзәл Уразова, бөтен дөнья сине ярата. Синең җырлар аша ниндидер җыр ярдәмендәме, ниндидер хисләр ярдәмендә, кайдадыр кемгәдер хисләр күренми генә дә 20 елда бер кемгә дә балкып талмадымы? Бер вакытта. Мин шул хәтле тугры кеше. Мин үзем эт юлында туган кеше. Этләр бит инде тугрылар була бит инде үзенең. Илдар дулкынланып бу сораудан чәй. Минем кебек тугры кешене бу җир йөзендә мин әйтәм, син бер кешене дә таба алмыйсың. Мин чыннан да менә дустым булса, ул минем берәү. Мин аңа тугры. Әйтәм икән мин сүзне, мин әйтәм һәм ул сүз һичшиксез ышаныч белән әйтелгән, ул гомергә эшләнә торган сүз. Шуңа күрә мин Илдарга сүз бирдем, кияүгә чыккан вакытымда. Авыр чакта да, җиңел чакта да мин һәр вакыт синең белән булачакмын дип. Төрле вакытлар булды. Бер вакытта да сер бирмичә, бер вакытта да үземнең сүземнән мин тайпылмадым. Чөнки миңа шундый тәрбия бирелде әти белән әнидән. Ничек кенә авыр булды. Акыллы итеп сөйлисез дә бит ул. Башкаларында шулай тәрбияләгәннәр бар. Әмма тормыш икенче төрле күренешләр безгә күрсәтеп куя. Ләкин сез биредә әйткән сүзләре мин дөрес дип 100% кабул итәм. Чөнки сез чынлап та шул кадәрле бер-берегезгә ничек дип әйтим, капкаш кына менә шиләгенә. Зиф апа, бүгенге көндә яшьләргә түземлек җитми. Түземлек җитми. Слабый. Бик түземлек җитми. Гүзәл ни дип әйтер идең? Бәлки тәрбия бирелмәгән. Тиз ара карар кылмасыннар дип әйтер идеңме син? Шул кадәрлек матур гаиләгә дә, шул кадәрлек матур аралыкка да ниндидер тоз
салучылар, ниндидер нәрсәләрдер булмый калмый. Ул инде мин социаль челтәрләрдә анарга инде без ул хейтерларын, тагын нәрсәләрен, кемнәрен без аңа ышан өйрәнгәнбез. Кайбер артист әйтә иде, язсыннар, күбрәк подписчиклар җыела миңа шунардан дип. Анысы да дөрестер, заманныкы бит инде бу. Ләкин бар безнең иҗатчыларыбыз, сәнгатькәрләребез арасында бик бөекләрдән кайбер вакыт бер дә уйланмаенча сикергән фикерләр, ул да булса Салават Закич бөтенебезне җавапсыз калдырырлык итеп, авызларны каплап куеп, күзләрне зурайтып, көннәрдән бер көнне булай дип чыкты бит инде. Илдар әйбәт кенә җырчы иде, кияүгә чыгып харап булды, югалды. Әгәр алай булмаса, димәк, матур гына җырчы булып киткән булыр иде дип уйладым. Аныңча, белмим, әйтә алмадым. Тагын фикерләрен дәвамлап торасы да түгелдер. Мин бу хәл килеп чыккач, гүзәл нишләр икән дип, син шунда да син башкаларга үрнәкле бер генә җөмлә язып куйдың. Салават Закич, нәрсә булды сезгә дип? Мин нәрсә дип уйлыйм инде. Менә әлбәттә Салават Закич тарафыннан миңа булган игътибар миңа кадерле. Ул минем турыда нәрсәдер әйткән икән, димәк ул мине күңелемдә җөрткән, димәк ул нәрсәдер уйлаган минем хакта. Нишләп дигәндә мин аңа укырга кергән идем, аның бүлегенә. Ә мин ул бүлектә укып бетмәдем. Мин 1 ел укыдым да, һәм без Гүзәл белән менә концертлар оештырып эшли башладык бит инде. Ул да әлбәттә күңеленә тигәндер, ул бит инде барыбер менә шунда эштә нитеп тора инде. Аңа җыелгандыр да әйтәсе килгәч әйткәндер инде. Аннан икенче яктан Илдар бик матур җырлый иде, Филус Кахиров кебек җырлый иде. Әйе, янсы да бар иде. Әйткән сүзләре бар. Анысында әйтәсе килә, әйе, мин Илхам Шакиров исемендә конкурста катнаштым, әйе, миңа гран-при бирделәр, башкардылар. Ләкин менә тормыш бит шундай бер бит. Менә шушы матур итеп үреп барырга минем беренче максатым бу тормышта ул минем гаиләм, минем балаларым, әйтегә бит. Һәм Гүзәл белән менә эшли башлагач, миңа инде күбрәк бөтен оештыру эшләре, барлык, менә күрәсез бит инде, ул оештыру эшләренең бүгенге көндә җиңүчләре күренә. Шулай бит 20 мең. Аны кемдер эшләргә тиеш иде. Менә шул кешене без эзләдек, мин ул кешене таба алмадым. Безгә кирәк булса. Бик дөрес табылган бит ул кеше. Миннән Бик дөрес табылган бит ул. Миннән яхшырагы булмады аның. Менә күрә минем теге сәхнәгә чыгып, мин иң беренче булам дигән ничектер теге максатым юк иде ул. Җырладым мин башкарам, җырлар башкарам. Ләкин мин анда җырчы түгел. Мин Гүзәл кебек җырчы түгел. Мин аны аңлыйм һәм шуңа күрә мин үземнең эшемне яратып башкарам. Башкалар кирәк түгел, дип җырлый ярсы күңел, бу җырымны кошлар ытканнар. Сиңа дип аталганын, иң дә матур булганын, барлык җиһанга таратканнар. Сөюдән башлана юллашым, син минем бәхетем дөньясы, син бит ул бәхетем кояшы, мәңгелеккә гомер юлдашы. Әйе, без Гүзәлне куябыз. Әйе, безнең Гүзәл кабатланмас җырчы. Без әле шул кадәр матур өметләр баглыйбыз, ләкин син һәр вакыт янәш, әйтәләр, локомотив диемме сине. Мин тагын нәрсәләргә тиңлиләр инде менә. Гүзәл ничек әйт? Өз тисем килә минем. Менә Илдар әйтеп утыра. Шундый ул җырчы Гүзәл дим. Ә бит Илдар белән без танышканда, Илдар Башкортстаннан Казанга беренче тапкыр килеп, Салаватның беренче концертларында чыгыш ясаганда, сез беләсезме, халык нәрсә күрде анда? Ул бит искиткеч, гаҗәеп тавыш иде. Мин андый тавыш ишеткәнем юк иде гомумән. Мин ул концертка эләктем, әле бер 10нчы концерткамы чакырып, шулай урындыкка гына утырып, Салават абыйның концертыннан карадым мин. Һәм Илдар чыкты җырларга. Беләсезме, ни реакция иде анда? Күз алдыгызга китерегез. Ул җырлап бетте, һәм халык кул чаба башлады. Халык туктамый. Мин бер вакытта да 5 минут буена халык кул чапканы күргәнем, ишеткәнем дә юк иде. Мин сезгә билләхи әйтәм. Һәм шул ук әйбер, аннан соң менә гран-при тапшырыр алдыннан
минем әле алынган кечкенә генә бер видео төшерә торган әйбер бар. Илдар миңа бирде, төшерерсең инде зинһар ярыймы дип. Мин шуннан теге кеше арасыннан кирип, бу минем җигетем дигән булып теге шул хатын төшереп дулкынланып торган истә. Мин шуны әйтәсем килә, мин шиксез бәхетлемен, минем эшләгән эшемне яратам, хөрмәт итәм. Шуңа күрә матур итеп, Мин әйтәм, шулай мин тормышта уразлы булсам да, юк, сәхнәдә уразлы булсам да, мин тормышта һәрвакыт хаким булып калачакмын. Шуңа күрә безнең ул ничектер шулай әкренләп кенә үз җае белән бара. Без бер вакытта да бер-беребезнең урынга басмыйбыз. Илдар һәрвакыт ир егет, беренче баш ул үз урынында. Илдар, гүзәлне син нинди аралыкларда, артабанғы елларда күрәсең килә? Әгәр дә менә үсеш шул хәтле биеклеккә җиттем, мин инде шул кадәрлек инде җырчы булдым, шул кадәрлек мине халык ярата дип үзеңә ышанган көнне, икенче көнне популярлыгың кими башларга мөмкин диләр. Шуңа күрә Илдардан башта сорыйк әле. Һәм кемнәргә сез бу кадәрле 20 еллык рәхмәтләрегезне дә әйтеп калдырыр идегез? Ничегрәк үзегезне киләчәктә күрү теләгендә яшисез? Гомумән планнар бар. Плансыз яшәп булмый. Нәрсә булса да, иң беренчедән бер әйтәсе килә, менә без шунда җырчы булдык дигән ул бер вакытында юк. Нидер эшләдең, менә күңел тагын нәрсәдер тели. Тагын нәрсәдер масштаблы. Нәрсә эшлибез соң тагын? Без бит инде 2 тапкыр Кремльдә концерт куйдык. Нишлибез соң тагын? Тагын нәрсәдер, ниндидер зуррак дәрәҗә, ниндидер зуррак эшләр эшлисе килә. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә ярдәм итсен. Без инде шушы планнарны эшләргә тырышырбыз. Планнарны барсына сөйләп үтеп булмый, ләкин шуны әйтәсе килә, 30 еллык юбилейында уздырырга булсын инде шундай дәрәҗәдә. Планнар буенча Алла бирсә, барсы да яхшы булсын. Рәхмәтләребезне без үзебезнең тугры һәрвакыт безнең белән булган тамашачыларыбызга әйтәсебез килә. Гүзәл, бу соңгы сораулардан сиңа да карап әйтәсе килә, Башкортстан тамашачысы өчен бигрәк тә күңелдә булган җылылыкка һәм шулай ук Илдар әйткән сүзләрнең фикеренә дә синең кушылуларыңны тыңлап үтигән. Башкортстанны без аеруча бигрәк тә яратабыз, чөнки беренче концертларыбызда, тәүге адымнарыбызда Илдарның туган ягында булган, беренче концертыбызны эшләп карыйк әле дип менә сез башлап җибәргән игез тапшыруның башында ук колонка салып, пятеркага утырып чыгып киткән заман ул Әлшәйгә кайту иде инде ул безнең. Шуңа күрә бик рәхмәтлебез. Гомумән искиткеч тамашачы, Уфа дисеңме, Башкортстанның һәрбер төбәге дисеңме, аеруча зауыклы, аңлаучы, тугры тамашачыларыбыз Башкортстанда. Шулай ук бөтен Рәсәйдә, бөтен дөньяда сибелеп яткан безнең мөселман дөньясында безне тыңлаган тамашачыларга мин барысына да баш иеп рәхмәт әйтәсем килә. Кайда барсаң да син формада булырга тиешсең. Кайда барсаң да матур булырга тиешсең. Син экрандагы кебек күренергә тиешсең. Илдар әйтмешли, күпме җырларны, күпме көн дәвамында булган өстенә урамга чыгып халык арасына кергәндә дә без сине гүзәл итеп күрергә тиешбез. Гүзәл Уразованы авырлыкларымы, кыенлыклар, әле горурлыкмы синең өчен? Беләсеңезме? Кайсы үрләрдә генә булмасам да, кайда гына җырламасам да, мин һәрвакыт сезнең просто гүзәлегез булып каласым килә. Менә мин шуны әйтәсем килә. Шул ук гүзәл инде мин. Кассета заманын тыңлаганда да, дискалар чыкканда да, флешка һәм киләчәктә дә сезнең күңелегездә җырлар белән көч бирүче гүзәл булып каласым. Кайда булсак та, нинди булсак та безне бер нәрсә дә үзгәртмәс, шул кинә булып калырбыз Алла бирсә. Алла бирсен. Бүген бездә мәхәббәт үрнәге кунакта булды. Бүген бездә пар аккышлар үрнәге кунакта булды. Бүген генә тормыш башлаган яшь гаиләләр күчергечләр итеп үзләренә үрнәк ала торган гаилә кунакта булды. Бүген бездә күп балалы әти, күп балалы әни кунакта булды. Бу хакта да горурланып әйтә алабыз. Гүзәлнең үзенең фикерләренчә яңгыратсак, янарга, дөрләргә, яшнәп, яшәтергә, хәтта девиз итеп үзебезгә кулланышта йөртергә мөмкин булган сүзләр дип әйтәм, дуслар. Үзләренә карап багам, гүзәл Илдар. Океаннарны кишәр йөзәр көчләрегез бар, пар канатта, ләкин ярлардан
көз яздырмый. Бу ни хакта әйтә? Халкыбыз күңелендә сез күктәге йолдызлар, ләкин аякларыгыз җирдә кала. Җирдә йөгерә, җирдә атлый. Шулай булып саклансагыз иде һәм күп еллар сәхнә тотар матур пар булсагыз иде. Хөрмәтле телевизор караучылар, вакытны әрәмгә үткәрмәдек. Кулыбызда сайраттык. Вакытның мөмкинчелекләрен дөрес кулландык дип уйлыйм. Чөнки дә алар ничек бар, мин сезгә шул якынайту чараларын эзләп таптым шикелле. Алдагы күрешүләргә кадәр. Әгәр дә сез кабат-кабат кирип карасыгыз килә икән, YouTube каналы Зифа Нагаева каналында күзгә күз карашып тапшыруларын таба аласыз. Әлегә хуш булып торыгыз.